60 яшьлек көркәм гомер бәйрәмен бүген Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Валиуллова Суфия Камил кызы каршылый. Көркәм юбилее белән ихластан котлап, аны җылы теләкләр бәйләменә әнисе Рәшидә, яраткан тормыш иптәше Аннәс Габдуллазямович, сөекле бала оныклары Эльвира, кияве Азат, оныклары Алия һәм Исмат, кызы Эльза, кияве Илһам, оныклары Аделя, абый энеләре Гилман, Рафак, Равил, сеңлесе Хашия гаиләләре белән урап аласылары килә. Безнең кадерле кешебез Иске Кулатка районы Яңа Терешко авылында 5 балалы гаиләдә якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәрендә сәүдә техникумында белем ала. Бүгенге көнгә кадәр үз һөнәре буенча да ресторанда эшләп килә. Намуслы хезмәте өчен бихисап рәхмәт хатлары һәм грамоталарга ия кеше ул. Эшендә хезмәттәшләре арасында ул абруй һәм ихтирам казанган шәхес. Әгәр һәр кешенең максаты матур гомер итеп, бу дөньяда эз калдыру булса, безнең якыныбыз әлеге максатка ирешә алды. Аның гаиләсе тулы, түгәрәк, тормыш иптәше өчен ул тугрылыклы хатын, без балалары өчен кайгыртып, төннәрен йокысыз үткәрә торган газиз әни, оныклары өчен җанын өзеп бирергә дә әзер булган яраткан әбекәй. Якыныбыз, менә синең туган көнең җитте. Рөхсәт ит котлап, иң җылы һәм иң кирәкле теләкләрне сиңа җиткерергә. Беренчедән, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безнең яктан бәлки ачы сүзләр дә әйтелгәндер вакытында, каты күз карашы белән дә каралгандыр. Хәзер генә синең кадерләреңне аңлап, гомерләреңне озайтырга теләгебез бар. Мәңге яшә безнең арада. Хатыным минем, алтыным, әлдә ярый син бар җаным. Синең белән алсуланып ата җирдә һәрбер таңым. 2 балам бүләк иттең, оныкларга сөенәм, сиңа бик аз рәхмәтләрне әйтүемә көенәм. Әгәр килсә хәлләремнән кайтырга яшьлегемә, кабат сине сайлар идем хатын итеп үземә. Яраткан әниебез, әбекәебез. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дә шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган барлык теләкләрне булса иде әни бәхилләтеп. Хөрмәтле Суфия Камиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын, гаиләгезнең музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усата гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем.
Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем.